Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәрендә гаять матур булып үсеп җиткән падишаһ кызыдай сылу милләттәшебез Назипова Самира Артур кызын чакырып алабыз. Бүген аңа 10 яшь тула. Әлеге җитди беренче юбилее белән чын күңелдән аны әтисе Артур, әнисе Альбина, энесе Амир котлап иң җылы теләкләрен җиткерергә булдылар. 10 ел элек гаиләбезнең асыл мәгънәсе булып беренче чәчкәбез аваз салды. Балам, беренче тапкыр сине күкрәгемә кыскан матур мизгел хәзер дә хәтердә. Сиңа сизелмәсә дә безнең өчен шул арага күп вакыт узган һәм син җитәрлек үрләр дә инде яуладың. Беренче тешләр, беренче адымнар, беренче сүзләр, йокысыз елак төннәр, булар барысы да сагынып телгә алып сөйләрлек кенә калдылар. Син көн артыннан көннәр узып, инде мәктәпкә дә йөрерлек итеп өлгердең. Анда да син безнең йөзгә кызыллык китермичә бик яратып тырышып укыйсың. Аеруча шуклыгың, шаянлыгың һәм спорт сөючәнлегең таң калдыра. Баскетбол белән шөгыльләнүеңә дә без тик сөенәбез генә алтыныбыз. Көндә иртә торып сиңа карап сокланып та туя алмыйбыз. Үзеңнән соң туган энең Амирга да син бик яраткан апа була алдың. Без әтиәнеңнең син мәңге сүнмәс якты йолдызы булып янасың. Бүген матур юбилееңдә сиңа ихластан котлап бәхет, сәламәтлек телибез. Киләчәктә бар эшләреңне башлаганда да безнең барын онытма. Без һәр вакыт янәшәңдә булып сиңа ярдәм итеп яшәрбез. Үлеп яратканыбызны да бел балам. Аллаһы Тәгалә сине бары туры юлдан гына атлатсын. Бәла-казалар сине читләтеп узсыннар. Бар хыялларыңда чынга ашып, максатларыңа иреш. 10 яшь тулды бүген сиңа. Гүзәл чәчкәдәй булдың. Ярый әле бәхетебез бу дөньяга син тудың. Кызыбыз дип тик сөенеп, горурланып дәшәбез. Синнән дә яхшырак бүтән бала юкны беләбез. Күзләреңдә мәрхәмәтлек, йөрәгеңдә сабырлык. Я Ходаем, саулыгын бир, олы гомер узарлык. Уңышларың көн артыннан бары тик артып торсын. Көндәлегең бишләләргә Самира тулы булсын. Әти-әниең, энең дә сине үлеп ярата. Бүген туган көнең өчен матур җырлар яңгырата. Кадерле Самирочка, чын күңелдән без дә бу теләкләргә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алайда. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләп, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләп, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлым синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Үтенәм сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып,
Yürekkeyin itme jerrahatle Күкрәгемә кушып яратым шыр Бәхетле булып аллакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Күкрәгемә кушып яратым шыр Бәхетле булып аллакаем кызым Күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Син минем сүнмәс өмет йолдызым Бәхетле бул кызым йолдызым